Чыннан да бүген 27 май, без татарлар кайда яшәсәк тә, ул безнең өчен истәлекле зур вакыйгалы көн булып кала. Безнең сөекле тарихи ватаныбызга 100 ел тула. Шушы бер гасыр эчендә безнең Татарстаныбыз республика үсте, ныгыды, алай гына да түгел, Россиядәге иң алдынгы төбәкләр рәтенә чыкты һәм дөнья мәйданына да чыкты. Әлбәттә, халкыбызның язмышы, аның тарихы гел ак сәхифәләрдә генә тормый. Ни кызганыч, 16-нчы гасырда безнең бабаларыбыз күпме генә тырышсалар да үз дәүләтләрен саклап кала алмаганнар. Ә менә 20-нчы гасыр башында борынгы Сөмбердә туып үскән, шул чорларда бөтен дөньяны шаулаткан бөек шәхес Владимир Ильич Ленин татарларга Идел буенда үз дәүләтләрен төзеп, телләрен, гореф-гадәтләрен саклап калырга мөмкинлек биргән. Октябрь инкыйлабыннан соң Россиядә зур географик бүленешләр башланганда 1920 елның 27 майында без татарлар өчен тарихи декретка кул куя. Шул елларның истәлеге итеп татарның танылган рәссамнары Лотфулла ага Фаттах белән Харис ага Якупов 1953 елда Владимир Ильич Ленин Татарстан АСРны төзү турындагы декретка кул куя дигән менә шушы әлеге данлыклы картиналарында эшлиләр. Татар совет шагыйре Габдулла исемдәге премия лауреаты Сибгат ага Хаким шул чорларны чагылдырып үзенең «Республика минем» дигән шигырендә менә нинди юлларны яза. Татарстан минем республикам. Россиянең матур җирендә Ленин аңа үзе исем кушкан. Бәхет теләп гомергә. Ульяновск өлкәсе күршебез, безнең тарихи ватаныбыз Татарстан АСРны төзүгә үзләренә лаеклы өлеш керткән, бөек шәхесләрне биргән төбәкләрнең берсе. Шуларның тагын берсе турында әйтмик булмый. Ул Ульяновск өлкәсенең Иске Кулаткы районы Иске Зеленай авылында 1998 елда мулла гаиләсендә туган Борхан Хөснетдин улы Мансуров. Ул Саратов, Петроград, Казан шәһәрләрендә, бик күп җирләрдә газета редакцияләрендә хезмәт итә. Ул 20-нчы елларда Казанда зур җәмәгать эше алып бара. Партия һәм совет органнарында хезмәт итә. 1920 елда Тастыр оешкач Борхан Мансуров Республика Үзәк башкарма комитеты президиумы секретаре итеп сайлана. 1959-66 елларда Тастыр министрлар советы рәисе, аннары Россия авыл хуҗалыгы министры урынбасары булып эшләгән Абдулхак Әсфан улы Абдразаковны өлкәбезнең Иске Кулатка районы биргән. Әле 20-нчы гасырның 90-нчы елларында да Яңа Татарстан республика эшчәнлегендә дә Ульяновск өлкәсе татарлары зур хезмәт куялар. Радищево районы Богдановка авылында туып үскән Нурсина Файзрахман кызы Абдрашитова 1995-98 елларда Чаллы шәһәре вице-мэры, аннары Татарстан дәүләт советы секретары, Чынлы районы Кәшә авылыннан шагыйрь, Россия дәүләт премиясе лауреаты Ринат Мәхсүм улы Харис башта Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары, 90-нчы еллар азагында Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары вазифаларын башкаралар. Әлбәттә, инде төбәкнең генә түгел, тарихи ватаныбыз Татарстан тарихында да якты эз калдырган бу данлыклы якташлар турында өлкәнең татар мәдәният музеенда кызыклы гына уникаль экспонатлар саклана. Без бүген ут күршебез Татарстанда гомер итүче кан кардәшләребезне, шулай ук безнең дә тарихи ватаныбызны бер гасырлык юбилей белән котлыйбыз. Бүгенге республика җитәкчелегенә, дөньяның төрле кыйтгаларына һәм илебезнең төрле төбәкләренә сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә һәр даим ярдәм итеп торганнары өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Озын гомерле бул, данлы юл үткән туган Татарстаныбыз. Мин яратам сине, Татарстан. Арышларың, җәйләүләрең, урманнарың өчен яратам. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, җәлилләрең өчен яратам. Юбилеең белән туган Татарстаныбыз.